Казанда 5 көн дәвамында 32-нче татар яшьләре көннәре узды. Ябылу тантанасында тавыш бирүчеләргә нәтиҗә ясалды һәм лидер сайланды. 64 тавыш белән Самара өлкәсе Туган тел татар җәмгыятенең яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Фәрзәнә Мәхмүтова җиңде. Фәрзәнә актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы. Сүзне хезмәттәшем Ания Гыйбадуллинага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Татар яшьләре көннәре гадәттәгечә яшьләрнең үзләренә хас булганча шаулап, гөрләп, югары дәрәҗәдә оешканлык белән узды. Чаралар Казанда 5 көн дәвамында үткәрелде. Исегезгә төшерәбез, быел татар яшьләре көннәре 32-нче тапкыр оештырылды. Анда Россиянең 23 төбәгеннән, Татарстанның төрле районнарыннан 150 делегат катнашты. Әлеге күләмле чара турында сөйләшү өчен без бүген студиябезгә кунак чакырдык. Ул күпчелек тавыш бирү юлы белән быелгы яшьләрнең лидеры булып сайланган Фәрзәнә Мәхмүтова. Хәерле иртә, Фәрзәнә. Хәерле иртә. Сез Самара өлкәсендә татар яшьләренең дә лидеры булып торасыздыр инде, әйеме? Самара өлкәсендә мин Туган тел оешмасының яшьләр бүлеген алып барам. Менә Самара өлкәсендә татар телен, безнең халкыбызның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклау өлкәсендә нинди эшләр башкарыла? Безнең Самара шәһәрендә төрле оешмалар бар. Мин инде Туган тел оешмасы турында сөйләп китермен. Безнең аксакалларыбыз да бар, инде яшьләр дә бар. Мин яшьләр белән эшне алып барам. Без төрле чаралар уздырабыз. Бу елны иң күңелдә калганы инде ул татар балалар лидеры мәктәбен уздырдык. Ул безнең 2 көнлек актив 10 яшьтән 17 яшькә кадәр балаларны без анда җыйдык. Аларга төрле лекциялар, мастер-класслар, татар телен дәресләрен шуларны алып бардык. Хәзер бит инде яшь буын вәкилләренең көндәшлеккә сәләтле булуын, лидерлык сыйфатларын үстерүгә шундый зур игътибар бирелә. Менә бездә үткән шикелле татар яшьләре форумында лидер булу нәрсә ул, нинди тырышлык куярга туры килгәндер сезгә, әйеме? Беләсезме, татар яшьләре көннәренә елдан-ел йөргәндә мин үзем актив делегатларга, бүтән төбәкләрдән килгән делегатларга карап, аларның эшләрен карап үрнәк алдым да үзебезгә Самара өлкәсенә килеп, аларның эшләрен дә үзебездә уздырырга тырыштым. Идел яшьләре үзәге дә ул татар яшьләре көннәрен уздыра. Аларның эшләренә дә карап, алар белән элемтәдә торып, Самара өлкәсендә, Самара шәһәрендә татарлар өчен актив эшне алып барырга тырышабыз. Яңа хисләр, яңа кешеләр, регионнар белән эшлибез һәм дуслашабыз. Актив яшьләр белән танышып, елдан элемтәдә торабыз да, контактларны социаль челтәрләрдә алышабыз, оешмаларның группаларына язылабыз да, эшне алып барабыз, язышабыз, алар безгә ярдәм итәләр, без аларга ярдәм итәбез, ниндидер сораулар булса. Нинди тәҗрибә менә синең өчен аеруча кызыклы булды? Бу елны Самара делегациясе Идел егете бәйгесен уздырды. Ул безгә бик авыр һәм кызыклы эш булды, чөнки безнең делегатларның күбесе беренче тапкыр татар яшьләре көннәренә килде. Кемдер беренче тапкыр форумга, Самара өлкәсенә, Казанга беренче тапкыр килделәр. Шуның өчен безгә бик кызыклы булды. Бөтен конкурсларны, этапларны үзебезнең делегат та безнең катнашты. Син бит инде лидерлар конкурсында җиңү яуладың. Синең көндәшләрең күп идеме? Минем өчен 64 кеше тавышын бирде. Беренче көнне Идел яшьләр үзәге кандидатларны тәкъдим иттеләр, шул арасында мин дә булдым. Без үзебезне презентация ясадык инде оешмада, ел эчендә уздырган чараларны, делегация белән таныштырдык һәм форум кысаларында бүтән төбәкләрдән килгән делегатлар безнең эшне карап, безнең ничек без элемтәдә үзебезнең делегация белән, бүтән кешеләр белән ничек без аралашабыз, ничек без эшлибез, шуңа карап, соңгы көнне үзләренең тавышларын бирделәр. Син берәр ничек әзерләндеңме бу конкурска? Лидер булырга? Мин әзерләнмәдем, беренче көнне мин шок каттым, миңа презентация ясарга дип әйткәч, тиз генә 1 сәгать эчендә презентацияны ясап, тәкъдим итә алдым. Лидер, татар яшьләре лидеры нинди булырга тиеш ул? Һәрбер лидерның командасы булырга тиеш. Шуңа күрә минем иң глобаль максат инде ул үзебезнең Самарада татар яшьләре командасы булсын дип, нык команда булсын. Чөнки елдан-елга актив кешеләр алышына, кемдер кияүгә чыга, кемдер баласы туа. Алар алай да булса да, алар өеннән зумаша безнең белән элемтәдә торалар.
Аларга мин бик зур рәхмәтле, чөнки минем командам булмаса иде, мин үземне лидер дип хис итмидем. Казанга без Идел яшьләре үзәгенә җыелып, танышып, елы элемтәдә торабыз. Шуңа күрә Казан ул кояш кебек безне регионнарда йылыта. Фәрзәнә, сиңа бик зур рәхмәт. Менә шулай татар халкының телен, гырыф-гадәтләрен саклау өлкәсендә уңышлы эшләргә язсын. Рәхмәт. Минем үземнең бик зур рәхмәт әйтәсем килә Самара өлкәсенә, миңа шундый мөмкинлек биргән өчен Казанга, Самараны тәкъдим итәргә килергә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, безнең студияда Самар өлкәсе Туган тел татар җәмгыятенең яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Фәрзәнә Мәхмүтова булды.